Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Араб теле дәресләрен дәвам итәбез. Алла субхану ва тааладан ярдәм сорыйбыз. Зирәк зихен, көчле хәтерләр, яхшы хәтерләр бирсен инде дип шушы дәресне аңларга, истә калдырырга Һәм инде шушы Коръәнне, Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләрен укыганда, гарәпчә укыганда аңлап, мәгънәләренә төшенеп укырга безгә җиңеллек бирсен иде дип, шушы җиңеллек булсын өчен сәбәпләрен кылып шушы дәресләрне яздырабыз. Без дә инде э, өйрәнәбез, укыйбыз. Шуңа Алла субхана тәгалә безгә шушы юлыбызны дәвам итәргә көч-куәт, мөмкинчелекләр тудырсын ие. Һәм без менә бишенче биттә туктап калдык күнегүләрдә. Шулай бит инде менә анда бишенче биткә карасагыз, анда һәм сезнең күрерсез рәсемнәр. Һәм сорау бирелгән. Мә һәдә? Нәрсә бу дип. Без үткән дәрестә инде нителгән идек. Һәм менә бишенче биткә карасак, менә анда күрәсез нәрсәләр, рәсемнәр. Һәм менә монда сорау бирелгән. Шулай бит? Мә һәдә? Нәрсә бу дип. Безгә хәзер гарәп телендә гарәпчә шушы рәсемгә карап җавап бирергә кирәк. Үткән дәрестә без инде үткә, аңлаган идек. Шулай бит? Мә һәдә. Монда китап турында сүз бара. Димәк, ничек җавап бирәбез? Һәдә китабун. Бу китап. Һәдә китап. Монда сорау бирә. Мә һәдә? Нәрсә бу? Рәсемдә нәрсә әле монда? Ачкыч. Шулай бит? Ничек итеп җавап бирәбез әле? Кайсы бабайның исеме шушы исем белән әйтелгән дидек? Уйлыйк әле, нәрсә? Әйе, Мифтах бабай. Шулай бит? Димәк, монда җавап бирәбез. Һәдә мифтах. Бу ачкыч дип. Шуннан соң мә һәдә диелгән. Нәрсә бу? Каян керәбез без? Йортка, мәчеткә, кибеткә, мәктәпкә. Менә кая бина бар, шунда керәбез. Каян? Каян? Бәбун. Бәб. Бәбтән керәбез без. Һәдә бәбун. Бу ишек. Шуннан соң нәрсә? Мә һәдә. Монысы җиңел инде. Һәдә каләм. Бу каләм. Мә һәдә. Нәрсә бу? Нәрсәгә ошаган? Зур коттедж. Шулай бит? Нәрсә ул? Йорт. Ничек гарәп телендә җавап бирәбез? Мә һәдә дигәч? Һәдә Һәдә дөрес, бәйтун. Бәйт, йорт. Бу нәрсә? Ә? Мә һәдә? Нәрсә бу? Һәдә курсиюн, һәдә курси. Ике төрле дә ярый дидек. Шулай бит, курси дә ярый, курсиюн да ярый. Бу урындык. Монда сорау бирә. Әһәдә бәйтүн? Ә бу йортмы ди? Ә рәсемгә карагыз әле, йортмы бу? Йортмы? Йортка ошаганмы? Лә, юк. Лә. Һәзә мәсҗид. Бу нәрсә? Әйе, мәчет. Лә, һәзә мәсҗид. Бәйт түгел бу, йорт түгел. Бу нәрсә? Бу мәчет. Тагын сорау бирә. Ә һәзә мифтах? Ә бу ачкычмы? Ничек җавап бирәбез? Ачкычмы менә бу? Менә бу ачкычмы? Лә. Һәзә каләм. Бу нәрсә безнең? Әйе, яза торган шулай бит, каләм. Сорау бирә, әһәдә камис? Бу камис? Ә бу күлмәкме ди? Рәсемдә дә нәрсә? Күлмәк. Шуңа күрә нәам әйе. Ничек үткән дәрестә алдык әле? Әйе булса ничек була? Нәам була. Юк булса нәрсә? Лә була. Нәам һәзә камис. Әйе, бу күлмәк. Ә һәзә нәҗмун? Ә бу йолдызмы ди? Димәк, ничек җавап бирәбез? Нәам. Һәдә нәҗмун. Хәзер күчәбез инде ничәнче биткә? Алтынчы биткә, шулай бит? Анда өченче күнегү укырга дигән. Анда инде русча язылган инде, шулай бит, прочитайте дигән укырга. Димәк, монда дөрес итеп бары тик укырга гына кирәк. Һәдә китабун. Бу нәрсә? Китап. Һәдә мәсҗидун. Бу мәчет. Өченче нәрсә анда? Һәдә каләмун. Бу каләм. Һәдә сәрирун. Йоклый торган. Шулай бит нәрсә? Кровать. Мә һәдә? Нәрсә бу? Һәдә курсиюн. Утыра торган. Шулай бит? Урындык. Ә һәдә бәйт? Ә бу йортмы? Лә! Һәдә мәсҗид. Бу бит мәчет ди. Намаз укый торган, Аллаһка гыйбадәт кыла торган шулай бит. Мә һәдә? Нәрсә бу ди? Ничек җавап бирә? Һәдә мифтах ди. Бу ачкыч ди. Ярар, монысын аңладык. Ха яңа бер сүз алачакбыз. Без сорау бирергә өйрәнгән идек, төрле әйберләргә, предметларга диек. Акылсыз. Ә ничек сон сорау бирәләр гарәп телендә акыллы затларга, ягъни кешеләргә? Мәсәлән, кем бу дип, класска бер кеше килде дә, без сорыйбыз, кем бу? Белмим, танымыйм. Таныш кеше түгел. Ничек сорарга? Буны беләбез. Ә кем дип ничек сорарга соң? Кешегә дә мәһәдә дип сорарга ярыймы? Гарәп телендә. Нәрсә бу дип шулай бит. Татар телендә дә алай сорамыйлар бит, шулай бит нәрсә бу дип. Ә сорыйлар ничек? Кем бу? Яки кем син? Ничек шушы кем сүзе гарәп телендә? Мән. Мән. Тәрҗемә ителә кем дип. Димәк, мән һәдә дип сорасак, мән һәдә. Ничек була? Бу кем? Яки кем бу? Ике алай да дөрес шулай бит инде. Һәм китапка карасак, шушы 6 биттә Мән һәдәдән аскарак төшсәк, иң беренче анда килә сорау. Мән һәдә кем бу ди? Мән һәдә? Менә бу кем? Кем бу? Менә кемгә ошаган менә монда рәсемдә? Карагыз әле, кем бу? Әйе. Бу кемгә ошаган? Дөрес, табибка ошаган. Менә тагын татар телен белүнең файдасы шулай бит. Табиб, табиб инде ул. Гарәпчә дә, татарча да шулай бит. Табибун. Табиб, табиб. Врач. Мән һәдә ди. Бу кеше керде дә класска яки йортка. Кем бу ди? Мен һәдә. Ничек җавап бирәбез? Һәдә табибун. Һәдә табиб. Бу табиб. Врач. Шуннан соң икенче юлга күчәбез. Нәрсә? Мен һәдә. Кем бу ди? Мен һәдә. Һәдә вәләд. Бу ди вәләд. Кем ул вәләд? Вәләдун. Вәләдун. Вәләд бала дип тәрҗемә ителә. Ребенок. Бу бала. Ну, карагыз, гарәпләрдә вәләдкә гадәттә малайларга әйтәләр. Кем вәләд дип сорасаң, шулай бит, ничә бала синдә, кем вәләд? Алар гадәттә малайларны күздә тоталар. Вәләд ул бала болай, гомумән. Шулай бит инде. Әмма гарәпләрдә вәләд дип э, малайны күздә тоталар инде. Мән хәҙә ди, яңа сүз килә. Хәҙә талибун. Талибун. Мән хәҙә? Кем бу? Нинди дус белән килдең син? Мән хәҙә ди. Хәҙә кем бу? Кемгә ошаган? Хәҙә талибун. Талиб кем була? Шәкерт була. Студент. Русча әйтсәк инде. Э, Ягъни талиб, студент, шәкерт, ну, гыйлем алучы. Әмма э, талибка инде гадәттә әйтәләр, мәктәптә укучыларга түгел, мәктәптә укучыларга тилмиз дип әйтәләр инде. Шәкерт шулай бит инде. Талиб дип гадәттә студентларга әйтәләр. Ук менә э, техникум булсынмы анда, университет булсынмы, магистратурада булсынмы. Менә аларга гадәттә талиб диләр, гыйлем алучы. Әйе, мәктәптә дә укучылар гыйлем алалар инде бер яктан. Ана гадәттә аларга тилмиз, тилмиз ларын әйтәләр инде. Бездә бит инде шәкерт шәкерт инде ул шулай бит. Мәктәптә укыса да шәкерт, мәдрәсәдә укыса да шәкерт, университетта укыса да шәкерт, тилмиз. Әмма гарәпләрдә талиб, студент. Димәк, талиб нәрсә ул? Шул ук шәкерт дисәң дә була. Ну, дөресрәге студент. Талиб. Ә без аны язып та китәбез. Талиб. Талиб. Талибун. Хәзер китапка карасак, анда нәрсә дип килә? Әһәдә вәләдун. Ә бу ди, баламы бу ди, балага ошаган. Һәдә вәләдун? Лә, һәдә раҗулун, раҗулун. Кем ул раҗул? Раҗулун. Раҗулун ир-ат, мужик. Сорау бирә. Әһәдә вәләд? Бу баламы ди? Дусты әйтә инде нәрсә ди? Лә! Юк, бутама ди. Һәзер раҗул, бу бит ир-ат ди, бу инде җитлеккән мужик ди. Раҗул димәк нәрсә? Мужик дигән сүз, ир-ат дигән сүз. Коръәндә дә килә. Шулай бит? Анда риҗәл дип килә инде. Кемнәр ул? Чын ир-атлар ди. Аларны ди, чын ир-атларны ди, шушы сәүдәдә, эштә Аллаһны зикер итүдән Э, читкә тайпылдырмас ди. Шушы сәүдә дә эштә кырыйга алып китмәс ди. Нәрсә кырыйга алып китмәс ди? Шушы сәүдә, дөнья куу нәрсәдән? Намаз укудан, сәдака бирүдән, ягъни гыйбадәт кылудан читләштермәс ди. Шушы дөнья малына кызыгу. Кемнәрне? Чын иратларны. Чын иратлар нык булып калалар нәрсәдә? Гыйбадәттә, изгелек кылуда ди. Мә һәдә ди, һәдә мәсҗидун ди китапка карасак, өченче юлга төшсәк, аерырга өйрәтә монда. Мә белән мәнне. Димәк, мә акылсыз предметларга әйтелә. Мән дип кешеләргә әйтелә. Шулай бит? Мә һәдә, һәдә мәсҗид. Нәрсә бу? Бу мәчет ди. Һәм килә, мән һәдә. Кемгә ошаган бу? Кемгә ошаган бу менә бу рәсемдә? Әйе. Бу шмәкәр, сәүдәгәргә ошаган, шулай бит. Мән һәдә? Кем бу? Һәдә тәҗир. Яки һәдә тәҗирун. Тәҗир кем була ул безнең? Тәҗир. Тәҗирун. Сәүдәгәр була. Бизнесмен. Сатып алучы. 5 сумга ала, 10 сумга сата. Исемен булсын сәүдәгәр. Шулай бит? Тәҗир. Мән һәдә? Кем бу? Һәдә тәҗир. Бу сәүдәгәр ди. Һәдә бишенче, ай, дүртенче юлда килә. Нәрсә? Һәдә кәлбун ди. Кәлб нәрсә ул безнең? Кәлб. Эт була. Кәлбун. Бу эт ди. Сорау бирә, әһәде кәлб, бу этме ди? Лә, танымыйсыңмы әллә ди? Бу бит нәрсә? Һәде кыйттун. Кыйт. Кыйт нәрсә ул безнең? Кәлбнең капма-каршысы. Капма-каршысы түгел инде, әмма бик күп чагыштырулар килә. Нәрсә белән? Мәче белән, эт белән мәче кебек яшиләр ди. Шулай бит? Кыт мәче. Һәдә кәлбун. Шулай бит? Монда сорау бирә китапта нәрсә дип? Ә һәдә кәлб бу этме ди. Дусты әйтә, лә һәдә кыт бу бит ди, мәче ди. Ягъни аның этен, димәк, теге кечкенә генә мәчегә ошаган. Ха бит бар шундый, шулай бит. Кечтеки генә эткә ошаган, эт тә мәчегә ошаган кечкенә ябык эт асрый башладылар. Ха, мода китте шундый. Шулай бит. Бигрәк бигрәк тә шәһәр җирләренең учларында гына йөртәләр. Бу да дусты бутаган шуны мәче белән. Һәзә кәлб, лә һәзә кыйт ди. Һәзә химар ди аннары сүз килә. Химар нәрсә ул? Химар ишәк, осел. Һәм сорау бирә, әһәдә химар бу ишәкме ди? Лә һәдә хисан. Хисан нәрсә була? Ат. Язып китик әле. Химарны шулай бит. Химар. Химарун. Ишәк булды. Хисан нәрсә? Хисанун нәрсә? Хисан? Әйе, айгыр, ат. Йөгереп тора торган хисан. Казылык. Без ярата торган казылыкны нәрсәдән ясыйлар? Хисаннан ясыйлар. Шулай бит? Хисан. Ат, айгыр. Вә мә һәдә, вә һәм дип килә, һәм. Коръәндә бик күп килә, шулай бит? Вә һәм дип тәрҗемә ителә, һәм. Моны исегездә калдырыгыз. Коръәндә бик күп килә. Вә мә һәдә, һәм бу нәрсә ди? Һәдә җәмәл ди. Бу дөя ди. Дөя димәк нәрсә булды? Җәмәлун. Җәмәлун. Җәмәл дөя. Дөя. Англичә camel дип әйтәләр бит, шулай бит. Дөя. Верблюд. Җәмәл. Вә мә һәдә? Ә бу нәрсә? Бу бит дөя ди. Һәдә җәмәл, һәдә җәмәл. Тагын сорау бирә. Мә һәдә? Нәрсә бу ди? Нәрсәгә шул? Һәдә дикун. Дик. Нәрсә ул? Әйе, әтәч. Дикун. Дикун. Дик, әтәч. Мән һәдә сорау бирә. Инде күчте кемгә? Кешеләр турында. Шулай бит. Кем бу ди? Кемгә ошаган? Мән һәдә кем бу ди? Һәдә мудәррис. Мудәррис. Мөдәррис абый дибез бит әле, мөдәррис абый. Мөдәррис абыйның тәрҗемәсе димәк ничек була? Әйе, укытучы. Учитель. Һәдә мудәррис, бу бит ди укытучы ди. Класска бер яңа кеше керде дә балалар сорый. Мен һәдә? Кем бу? Һәм берсе әйтә, һәдә мудәррис. Мудәррис. Димәк, укытучы мөдәррис абый белән чагыштырыгыз. Сорау бирә. Карагыз, шушы күнегүдә соңгы сүз. Нәрсә дигән? Әһәдә камис, бу камис, бу күлмәкме ди? Нәрсә әйтә? Лә, юк ди, күлмәккә ошаган, әмма күлмәк түгел ди. Нәрсә ул ди? Лә, һәдә миндил. Миндил нәрсә ул? Салфетка. Мин дилун. Миндил, салфетка. Миндилгә кулъяулык дип тә әйтәләр инде. Әмма гарәп иленә барсагыз, бөтенесе белә, миндил ул салфетка. Менә мондый салфетка. Шулай бит? Бигрәк тә хаҗга, гомрәгә барсагыз, гарәп иленә миндил, шушы салфетка кирәк. Нәрсәгә кирәк? Чөнки гел эссе, тирне Сөртеп торырга миндил кирәк. Хәзер безнең инде күнегүләр китә, шулай бит? Алтынчы биткә монда безнең язылган нәрсә дигән? Языгыз дигән, шулай бит? Иң беренче монда язылган менә шушы күнегүләрне, димәк, безгә дәфтәр башлап, дәфтәргә күчереп язып чыгарга кирәк. Беренче язылган монда нәрсә? Мәһәде. Нәрсә бу? Нәрсә дигән анда? Һәдә каләм. Бу нәрсә? Бу ручка. Димәк, дәфтәр алабыз. Нишлибез? Күчереп, дөрес итеп, әйтеп язып чыгабыз. Менә бу бик мөһим. Нинди генә тел өйрәнсәгез дә, менә мөгаллим Сәнидә дә әйткән иде укыткан вакытта шулай бит. Сүзне яклар өчен аны күрергә кирәк, аны әйтергә кирәк, аны ишетергә кирәк һәм аны язарга кирәк. Менә шул дүрт юлны да куллансагыз, әйтеп, ишетеп, күреп өйрәнәчәкбез. Шуңа күрә менә яңа сүзләрне дә бер 5-10 тапкыр ручка белән тотып, э, язган вакытта әйтеп, әйткәнне ишетеп язсак, бу вакытта истә калырга яхшырак була. Беренче нәрсә ди, мәһәдә. Нәрсә бу ди? Һәдә каләм. Бу ручка ди. Икенчесе, һәдә кәлбун. Бу эт. Безгә укырга кирәк, тәрҗемә итәргә кирәк һәм язырга кирәк. Өченче, монда саннар да куелган әле безнең. Шулай бит? Ул саннарны Саннарны да язып китик әле, чөнки анда хас саннар китте. Ә безгә аңлар өчен. Шулай бит? Бер, бер була инде. Менә бу безнең ике була. Менә бу безнең өч була. Менә бу безнең дүрт була. Бу түгәрәк тамчы биш була. Монысы инде алты була. Монысы җиде була. Монысы сигез була. Монысы безнең тугыз була. Монысы инде ун була. Һәм өченчедә калдык, шулай бит? Мән һәҙә, кем бу дигән? Һәҙә табиб, бу табиб, врач. Язабыз бер җөмлә матур итеп. Дүрт, дүртне куябыз да. Һәҙә җәмәл. Бу дөя. Бишенче. Әһәҙә кәлб. Бу этме ди? Язабыз. Алтынчы. Әһәҙә дик. Бу әтәчме ди? Нәам, әйе ди язып куябыз. Бу күнегүдә бары тик шуны язып күчереп кенә чыга. Бүтән артык әйбер эшләргә кирәкми. Җиденче, әһәдә хисан сорау бирелә. Ә бу айгырмы, атмы бу ди? Лә һәдә химар ди, бутама ди. Атка ошаган, ну, ишәк бу ди. Сигезенче, һәдә миндил, бу Нәрсә? Салфетка шулай бит. Тугыз, әһәдә вәләд, бу баламы ди? Нәам. Унынчы нәрсә, мән һәдә, кем бу ди? Һәдә раҗул, бу ират ди. Димәк, шуның белән беренче дәресебез тамам. Киләсе дәрестә без икенче дәрескә керәчәкбез. Һәм Алла Субхану ва Тааладан тагын бер тапкыр һәр вакытта да сорыйбыз, шушы дәресләрен файдалы итсен иде. Шушы Коръәнне аңларга бер кечкенә генә адымыбыз булсын иде. Һәм Алла Субхану Тааладан зирәк акыл, яхшы хәтерләр сорап калабыз. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.